Мәсәлән, заманасында берәүнең баласы авырып китә дә, бер олы галимгә килә, әйди, фәлән бер әүлия дәрәҗәсендәге галим була, әй фәлән, кызым авырып китте, миңа бер дуа кылсаң икән, дуаң синең макбул, шушы эшкәрүләрең дә, синең нәфәсләрең дә шул кадәре файдалы, шул кадәре төзәтә кешеләрне, ярдәм итсәңче ди. Шул вакытта барды башта бер Алла Тәгаләгә карата синең өчен шатланып бер дуа кылган кешене тапты. Ничек мин аны табыйм? Минем өчен шатланып, миңа бер Алла Тәгаләнең рәхмәтен сораучы кешене ди. Бар әнә тегендә бер хәерче бар. Шуңа бер никадәр садака бир. Аның күңеле тулып сиңа дуа кылсын ди Алла Тәгаләгә ялварып, шушы кешене я Раббым, хәерле рәхмәтләрең белән, рәхим шәфкатьләрең белән үзеңнең якыннарыңнан кыл дип, шулай шатланып бер дуа кылсын ди, ягъни шатландырырга кирәк ди берәр кешене. Синдә булган ризыкны, син ул ризыкны күтәрүче генә. Син ул ризыкны ташучы гына. Ул ризык мал сиңа бер вакыт кайча бирелгән генә. Син аны күтәреп кенә барасың, синеке түгел ул. Шуңа күрә син аннан үзеп бер хәерчегә, бер мохтаҗга, бер ашарлык кына булса да bir ne kadar mal verdin ise, яки bir кисәк икмәк verdin ise, onun күңеле шатланыр да, ey Allah'ımma şuшы кеше мине ничек хөрмәт иткән кебек, аны да хөрмәт ит. Allah'ımma разый бул шушы кешедән дип әйтсәң, синең шушында килерсең ди. Шуннан соң бераздан соң килә дә, бу галим, бу әүлия шушы баласын өшкереп, баласына дуалар укып, баласы терелеп чыгып китә. Ни өчен ди? Күрдең? Аның терелүе, шушында ук терелүе, Алла Субханаһу Тәгалә теге кешенең дуасын кабул итте синең өчен.